Анкарада 13 сағат. Исәмсіз мақтырам таңшар. Бүгін 2025 жылдың 31 май шимбәкен. Сіз тұрдан тұр эфирді Түркия Овазы радиосының татар тіліндегі топ-шорын таңлайсыз. Біздің программа 16 метрлі қысқа долқының 17615 килоге сышланан. Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ершнары білін 3 тапқыр w.trtdinna.com интернет адресошы һәм кіса телефонларының TRT-Dinna қошымтасынан Voice of Turkey Вот Is радио каналынан тапшылы. Тапшырубыздың бүгінгі чаралышында сыңғы хабарлардан соң 1000 елдақтың бірінші шерге программасы білін қызықлы темалар язмасын тақдим етербіз. Түркия Овазы толқындарында сыңғы хабарлар башта қойбір хабарлар қысқаша. Израильның 250 мың фәлестинліні Джебалиядан сөргін үйтуі білдірілді. Эрдоған лидерлер дәрежесіндегі Украина-Русия сөйлесулерінің тынышлық борышының ашқышы болуын айтты. Түркияның бірінші yüze тұрған табиғи газ жетіштіру платформасы Осман Гази Қара деңіз портына барып жетті. Қазірінде бұлар һәм башқа хабарлар турында толығырақ мәгълүмат. Эрдоған лидерлер дәрежесіндегі Украина-Русия сөйлесулерінің тыныштық борышының ашқышы болуын айтты. Түркия елбашы Реджеп Тайып Эрдоған Украина дәүләт башлыгы Володимир Зеленский белән үткәргән телефон сөйләшүеннән соң лидерлер дәрәҗәсендәге сөйләшүләргә башлауның тынычлык барышын чынлап торып алга таба алып бара алачагын әйтте. Эрдоған моннан соңгы сөйләшү турын Истанбулда үткәрүнең әһәмиятенә басмасып, булуы мөмкин утны туктатуга юнәлүнең тынычлыкка алып баручы юлны ача алачагын белдерде. Эрдоған моның тормышка ашуы өчен һәр ике тарафның да югары дәрәҗәле вәкиллекләрне җибәрүенең зарурлыгын, моның да ирешелгән тизлекне дәвам иттерәчәген искәртеп узды. Шул арада Украинаға ясаган рәсми сәфәре вакытында илнең югары дәрәҗәле рәсмиләре белән күрешеп сөйләшкән Төркия Җумһурияте тышкы эшләр министры Хакан Фиданны Украина елбашы Володимир Зеленский кабул итте. Төркия Җумһурияте тышкы эшләр министрлыгының җомга көнне ясаган белдерүендә Тышкы эшләр министры Хакан Фиданның Киевта Украина елбашы Володимир Зеленский тарафыннан кабул ителүе җиткерелде. Рәсми сәфәре кысаларында Хакан Фидан моннан тыш Украина елбашы идарәсе офисы башлыгы Андрей Ермак белән дә очрашты. Сөйләшүләр турында тәфсилле мәгълүмат бирелмәде. Түркия тышкы эшләр министры моңа кадәр Украиналы вазифадашы Андрей Стибиха белән уртак матбугат очрашуын оештырган иде. Хакан Фидан матбугат очрашуында Төркиянең АКШ илбашы Дональд Трамп һәм Төркия дәүләт башлыгы Реджеп Тайып Эрдоған да катнашачак тынычлык сөйләшүләренең чираттагы турында Русия илбашы Владимир Путин һәм Украиналы вазифадашы Володимир Зеленскийны кунак итүне өмет итүен белдерде. Стибиха Украинаның вакытлы утны туктатуны сөйләшергә әзер булуын белдереп, сугышны быел бетерергә теләүләрен һәм 30-50 яки 100 көнлек утны туктатуны сөйләшергә әзер булуларын җиткерде. Бу атна башында Русия тышкы эшләр министры Сергей Лавров Мәскәүнең Төркиядә икенче тур тынычлык сөйләшүләренә әзер булуын һәм тотышлары чагылдырылган документның тамамлануын белдергән, фақат Украина рәсмиләре меморандумның әлегә тапшырылмавын искәртеп узганнар иде. Русия һәм Украина 3 ел арадан соң беренче турдан тур сөйләшүләрен 16 майда Истанбулда үткәргән һәм тарафлар һәр ике яктан топлам 1000 кешене үз эченә алган киң кылачлы әсир алмашуы мәсьәләсендә килешкән иде. Түркия Овазы толқындарында соңгы хабарлар тыңлайсыз. Табиғи газ жетіштіру платформасы Осман Гази Қара деңіз портына барып жетті. Қара деңіздегі жетіштіруіне күніне 20 миллион куб метрға жеткіруі күтілген платформа Түркияның якынча 8 миллион үйінің табиғи газ ихтияжын
qanaatlandiracak. Türkiye'nin Osman Gazi isimli birinci yüz oturgan köşme tabiiy gaz yetiştiriş platforması şembe günü Qora Dengiz boyundağı Zonguldak'ın Filyos portuna barıp жетті. Dev platforma İstanbul'dan içinip oluğunun 572 yıllığı bulgan 29 mayda İstanbul'dağı İlboş İdarəsinin Dolma Bakçı ofisinden İlboşı Recep Tayyip Erdoğan bilen Türkiye Energetika hem Tabiiy Çanaklar Ministri qatnaşuundağı tantana bilen uzatıldı hem soğunan Bosfor boğazından uzdı. Gününe maksimum 10 milyon yarım kub metr tabiiy gaz işlep çıgarı alu kışına hem 10 milyon kub metr köşürü kuvvetine iyi platforma Qora Dengizdagi tabiiy gaz yetiştirүүн gününe 20 milyon kub metrga жеткиrecek. Türkiye'deki ortaça 8 milyon üyünün tabiiy gaz ihtiyacını qanaatlandırığı kütülgen platforma 20 yıl boyu şoşı maydanda işini kalbıracak. 140 kişilik personal işle olacak platforma 298 metr yarım uzunluğunda, 56 metr kengliginde hem 29 metr yarım tirenliğinde. Platformanın 2026 yıl ortasında işli başlağı kütülen. Başka haberler. İsrail'nin 250 min Filistinli Cibaliye'den sürgün etüğü bildirildi. Yahud tilindeki Valda haber saytı, Filistinlilerden kömek rəvişte sürgün etilüğü, İsrail armiyasının Gideon'un soğuş maşinaları isimli yav kısalarında Filistinli kıraşçılarının Jiros'ta hem Jiros'ta kurulmalarına kiri koytuğun tutkarlığı için boşkarıldı deb yazdı. İsrail haber saytı Valda 250 mindən köbrek Filistinli'nin Gaza'nın dünyağındağı Cibaliye lagerinden mecburi rəvişte çıkarıldığını hem İsrail armiyasının bu kişilerini humanitar tübekler deb yürütülgen orunlarga köşürüğünü bildirdi. İsimlerin açıklamağın iminlik resmileri şağanak itip kursatilgen haberde bunun İsrail alğa sürgen Gideon'un soğuş marşinaları isimli harbi hareketinin bir ölüşü buluğu eytildi. Haberde Huya humanitar tübeklerinin qayda buluğu bildirilmedi. Fakat İsrail uzgan çoklarda ölümge getirgen hücumlarını yasagan Han Yunus bilen Deir el Belah arasındaki yar boyu tübeklerine işaret etken idi. BMO, yana erdemlerge qoramastan Gazadagi vaziyatning falakat derecesinde buluğun bildirdi. Birleşmiş Milletler Uyuşması şeklengen yardımlarının qabat başlanуына qoramastan Gazadagi vaziyatning her vaqtdagıdan tağından naşarlıq buluğu meselesinde kisetti. BMO sözcüsü Stefan Dujarric hazırga şokla жеткирилген şeklengen yardımlarının bik es yoğuntuyu savun bildirdi. Dujarric'e göre Gazadagi falakat derecesindeki şartlar İsrail soğuştan boşatkan 19 ay evvelgesinden birle en naşar vaziyette. İsrail Macron'a təmək etib olup, yav astındağı Yordan'ın Kenmotaş üzerliğinde Yahud İsrail devletinin tüzü bilen yanadı. İsrail Saqlanma Ministri İsrail Katz, İsrail okupasiyası ostundagı Yordan'ın Kenmotaş üzerliğinde Yahudi İsrail devleti deb yürütülgen kuruluşunu tüzü turundagı planların aşıp saldı. Bu bildirü İsrail hükümetinin halkara hukukka göre legitim bulmagan 22 yana turak urunның salınığın rastlağından bir günden soň yasaldı. Katz bu adamның Fransa ilbaşı Emmanuel Macron'a aşık yollama jiberүүnü aytdı. Macron soňky wagtlarda Filistinlerge tagында köçtürek yokluk bildirgen, İsrail Tышкы işler ministrligi ise Fransa devlet başlığın Yahud devletine karşı terör seferin boşatuda gayplagan idi. Akış Saqlanma Ministri Qытайның Tayvan meselesinde şını gamel için repetisiya ötkärүүn bildirdi. Akış Saqlanma Ministri Pete Hegseth Qытайның Tayvan bilen hagılışlı niyetleri meselesinde kisetti. Aziyanın en mühim saqlanma samiti bulgan Singapur'dagı Shangri-La dialogunda çıkış jasovçı Hegseth tübekdagi Amerikan bölükdaşlaryň öz saqlanma şygymlaryny arttırırga çakyrdy. Bu hal jеңil kebek görünürge teýiş tugul diп aýtýuçy Hegseth Qытайның bu şunlukçı hem ihtimal yakın vakittagi yanağını teşkil etүүnü iskertip uzdy. Muhtaram tamaşaçysız Türkiye Avazı dokunlarında soňgy haberler tınladığız. Bütün dünya onu bile.
Америка Кушма Штатларына бер кайчанда бармаган кешеләр дә аны шундук таный. Нью-Йорк порты өстеннән күтәрелүче хатын-кызны, бер кулында югарыга сузылган чырак, икенче кулында исә китап. Озын киемле һәм башында шәнечкеле таж бар. Аның иконик яшел төсе бакырның вакыт белән һава торышы тәэсирендә оксидлашуы нәтиҗәсе. Кайберәүләр аны сөрелүчеләрнең анасы яисә азатлык ханым дип атый. Ул Американың бәйсезлек һәм демократиясенең иң танылган символы. Ул азатлык һәйкәле. Америкалылар өчен азатлык һәйкәле милли үзенчәлекләрен чагылдыручы. Кулындагы китапның тышына 1776 елның 4 июле дип язылган. Американың бәйсезлеген игълан иткән көн. Һәйкәл Американың нигезендә ятучы идеалларны хәтерләтә. Ирек, тигезлек һәм тагын да яхшырак тормыш мөмкинлеге. Бу мәшһүр сынның чынлыкта Франциянең бүләге булуын белә идегезме? Һәм хәзер Франциядәге кайберәүләр бу бүләкнең Парижга кире бирелүен таләп итә. Азатлык һәйкәле чыннан да Нью-Йорктан Парижга китерелә аламы? Бүгенге бүлемдә француз депутатының бу гадәттән тыш таләбе һәм моның ике ил өчен дә нинди мәгънәгә ия булуы турында сүз барачак. Мин Эльмира Тайран, сез ТРТ Глобаль подкастларын тыңлыйсыз. Без сезгә ТРТ Глобаль мәкаләләрен аудио форматта тәкъдим итәбез. Бу бүлемдә тәүге тапкыр 2025 елның 19 мартында чыккан Франциядәге кайберәүләр нигә азатлык һәйкәлен кире сорый дип аталучы мәкалә әзерләдек. Азатлык һәйкәле караплар белән Америкага килүче мухаҗирләр өчен каршы алу сыны буларак ясала. Бәйсезлек һәм өмет символы. Бу Америка язучысы Эмма Лазарусның һәйкәл өстенә язылган мәшһүр сүзләрендә ачык күренә. Арыганлыгыгыз, ярлылыгыгызны миңа бирегез. Иркен сулыш алу өчен жан атучы халык массаларыгызны, ташучы ярларыгызның аяныч хәрабәләрен миңа җибәрегез. Йортсызларны, бураннарда очканнарны җибәрегез. Алтын капканың янында лампамны күтәрәм. Бу сүзләр Американың үзен ничек күрүенең бер өлеше булды, өмет дәүләте. Тик бүген АКШның миграция сәясәте үзгәргән саен күп кеше әлеге шигырьнең чын барлыкка туры килмәвен алга сөрә. Франциядә бигрәк тә Дональд Трамп хакимияткә килгәч Американың тышкы сәясәтенә карата өметсезлек арта. Трамп идарәсендәге АКШ бик күп Аурупалы лидер фикеренчә көнбатыш демократик кыйммәтләрен зәгыйфләтүче сәясәтләр алып бара. Авропа парламенты әгъзасы Франция депутаты Рафаэль Глюксман 19 гасырда АКШка Франциянең бүләге булган азатлык һәйкәлен Франциягә кире тапшыру кирәклеген сөйләп бәхәс уятты. Тираннар белән хезмәттәшлек итүне сайлаган америкалыларга, демократик фәнни ирек күрсәткән өчен тикшеренүчеләрне куган америкалыларга шуны әйтәбез: башта безгә азатлык һәйкәлен кире бирегез. Глюксманның партиясе интернет сәхифәсендә Трампның көчен авторитар рәвештә куллануда һәм Украинаны Русиягә тәслим итәргә әзерләнүдә гаепләүләр уртаклаша. Шул сәбәпле Глюксман азатлык һәйкәленең хәзер Американың бәйсезлек фикеренә туры килмәвен алга сөрә. Аның сүзләре АКШта җитди кабул ителде. Ак йорт вәкиле Кэролайн Левит тиз арада җавап кайтарды. Бу билгесез түбән дәрәҗәле француз сәясәтчегә шундый киңәш бирер идем. Аларга бүген французларның немецчә сөйләшмәвенең бердән-бер сәбәбенең Америка Кушма Штатлары булуын хәтерләтегез. Шуңа күрә бөек дәүләтләргә рәхмәтле булсыннар. Левит Глюксманның таләбен кире какты һәм Американың 2нче бөтен дөнья сугышында Франциянең бәйсезлегенә ярдәм итүен хәтерләтте. БМОның мәдәният департаменты ЮНЕСКО һәйкәлне бөтен дөнья мирасы хәзинәсе исемлегенә кертә һәм бу сынның АКШ хөкүмәтенеке булуын белдерә. Тигәйдәгез башлангычка кире кайтыйк. Бу һәйкәлне 1860 елларда Франция тарихчысы һәм куллыкка каршы активист Эдуард де Лаболе уйлап таба. Ул Америка Кушма Штатларына соклана һәм ирек өчен көрәшүче ике дәүләт арасындагы бәйләнешкә хөрмәт билгесе куярга тели. Лаболе француз сынчы Фредерик Аугуст Бартольди белән бергә һәйкәлне төзү өчен эшчәнлек башлый. Тик бу җиңел булмый. Франция белән Русия сугышы һәм финанс кыенлыклар шикелле бик күп киртә белән очрашалар. Шулай да
Монда Франция ватандашларының хәйрияләре белән проект төгәлләнә. 1885 елда һәйкәл ясалып бетә һәм өлешләр рәвешендә Атлантик аръягына җибәрелергә әзер була. 1886 елда аны АКШ илбашы Гровер Кливленд дөньяга таныта. Тик соңгы елларда азатлык һәйкәле Американың миграция бәхәсләренең бер өлешенә әверелде. 2019 елда АКШ ватандашлык һәм миграция хезмәтләре җитәкчесе Кен Кучинелли һәйкәл өстендәге шигырьнең бары Ауропалы мөхаҗирләр белән бәйле булуын әйтте. Well, of course, that poem was referring back to people coming from... Бу шигырь статусы яисә байлыгы булмаучылар өчен тормышны кыенлаштыручы сыйнфый системага ия Ауропадан килүче кешеләргә кагылышлы иде диде. Моннан тыш шигырьнең үз-үзен тәэмин итә алмаучы кешеләрнең АКШка кертелмәячәге турында федераль канун кабул ителгән чорда язылуын белдерде. Демократларның Кучинелли сүзләренә ачуы чыкты. Һәйкәл символлаштырган бәйсезлек һәм форсатлардан кемнең файдалана алуы сәяси бәхәс темасына әверелде. Бу хәзерге заманда бәйсезлекнең нинди мәгънәгә туры килүе белән бәйле сүз көрәштерүләрне башлады һәм 2025 елда да бу кабат көн үзәгендә. Глюксманның һәйкәлне Франциягә кире кайтару тәкъдиме символик хәрәкәт. Һәйкәл әле һаман АКШныкы булса да, Глюксман ул вәкиллек итүче кыйммәтләрнең һәркемнеке булуын сөйли. Һәйкәлне кире кайтару таләбе чынлыкта тәкъдимнән күбрәк АКШның тышкы сәясәтенә тәнкыйть. Бу Глюксманның югалуын уйлаучы идеалларны кабат яңарту өчен АКШка кисәтү сыйфатында. Хәзергә илбашы Эммануэль Макрон лидерлыгындагы Франция АКШ белән эшләүне дәвам итә. Шул ук вакытта Ак йортның кайбер карарларына каршы чыгарга да тырыша. Азатлык һәйкәлен Франциягә кире тапшыру бик мөмкин шикелле күренмәсә дә, геосәяси тараҡҡиәтләр дәвам иткәндә нәрсәне вәкиллек итүе бәхәсләре туктамый. Бу бүлемнең ахырына якынлаштык. Тыңлауыгыз өчен рәхмәт. Киләсе очрашуга кадәр хәбәрдар калыгыз. Меңьеллыкның беренче ширеге. Яңа меңьеллыкның беренче ширегендә булган вакыйгаларга күзәтү. Америка Кушма Штатларында полициянең көч куллануы ил күләмендә ризасызлык дулкыны күтәрелүенә китерде. 2020 елның 25 маенда Миннеаполис шәһәрендә ялган акча хәбәре алганнан соң бер кибеткә килгән иминлек хезмәткәрләре кара тәнле Джордж Флойдны эләктереп бугаулый һәм җиргә яткыра. Тирә-юньдәгеләр кулга алу вакытын кесә телефоннарына төшереп тора. Анда полиция хезмәткәре Джордж Флойдның бик күп тапкыр сулый алмыйм диюенә карамастан 8 минут 46 секунд буе муйнына тизе белән бастырып тора һәм бу аның үлеменә сәбәпче була. Флойдның полиция көч куллануы нәтиҗәсендә тынсыз калып үлүен күрсәтүче кадрлар башта социаль медиада, аннары телевидениедә чыга. Бу ил күләмендә кара тәнле һәм латин чыгышлы америкалыларның баш күтәрүе һәм урамнарда ризасызлык чаралары үткәрүенә китерә. Көннәр буе дәвам итүче протестлар Нью-Йорк, Бостон, Лос-Анджелес һәм башка бик күп шәһәрләрдә талаулар, тәртипсезлекләр һәм полициягә карата һөҗүмнәргә әверелә. Шуннан соң шәһәр үзәкләрендә комендант сәгате кертелә. Флойдның үлеменә сәбәпче булган полиция хезмәткәре кулга алына, шунда булган 4 иптәше эштән чыгарыла. Америка Кушма Штатларында 2024 елның 30 маенда тәүге тапкыр элеккеге илбашы җәза мәхкәмәсендә гаепле дип табылды. 2017 елның 20 гыйнварында илбашы кәнәфиенә утырган Дональд Трампка карата 2021 елда вазифасыннан киткәннән соң Нью-Йоркта дәгъва ачылды. Анда Трампның илбашы булганга кадәр ширкәтенең сәүдә теркәүләрен, шәхси чыгымнарын түләү өчен 34 тапкыр фальсификацияләве алга сөрелә.
bildirdi. Трамп үзенә каршы Демократ партиясенә якын мәхкәмә рәисләре һәм прокурорларның сәяси ау алып баруын белдерә. Хөкем итү нәтиҗәсендә мәхкәмә миллиардерны гаепле дип таба һәм бу карарны аны шәхси эшенә терки. Тик җәза Дональд Трампның икенче тапкыр Ак йортка кируен киртәли алмый. Америка Кушма Штатларында 1974 елда илбашы Ричард Никсонның вазифасыннан китүе белән төгәлләнгән Уотергейт җәнҗалы артындагы серле шәхеснең кем булуы 2005 елның 31 маенда ачыкланды. Әлеге вакыйганы тикшергән журналистлар Карн Бернстайн һәм Боб Вудвардка мәгълүмат җиткергән һәм тирән тамак дип йөртелгән FBI вәкаләтлесенең исеменең Уильям Марк Фелд икәнлеге бер журналда языла. Ул чакта әлеге шәхес FBI җитәкчесе урынбасары булган. 91 яшенә җиткән Фелд бу сүзләрне раслый. Журналист Боб Вудвард та хәбәрнең дөрестлеген әйткәннән соң 30 елдан артык сакланган сер ачыла. Дөньяның иң биек тавы Эверест урнашкан Непалда 2001 елның 1 июнендә булган үтерү зур шок китереп чыгара. Патша сараендагы бер мәҗлес вакытында тәхет принцы Дипендра коралдан ата башлый. Әтисе Непал патшасы Бирендра һәм әнисе Айшварияны да кертеп, патшалык гаиләсенең 9 әгъзасын үтергәннән соң ул үз-үзенә кул сала. Бу хәл тиз арада илдә режим бәхәсләре китереп чыгара. 7 елдан соң 2008 елның 28 маенда Непал ассамблеясы 240 ел дәвам иткән шах хакимиятен бетереп, җөмһүрият игълан итә. Индонезиянең Ява утравы 2006 елның 26 маенда көчле җир тетрәүдә җимерелде. Җир өслегенә бик якын булган 6,3 балл зурлыгындагы зилзиләдә 5800 кешенең гомере өзелә, 38 мең кеше яралана. Афет 600 мең кешене йортсыз калдыра. Салкын сугыш чорында дөньяның дипломатия тарихына исемен яздырган поляк милләтеннән булган Америка дипломаты һәм сәясәт белгече Збигнев Бжезинский 2017 елның 26 маенда вафат булды. АКШның элеккеге илбашы Линдон Джонсонның тышкы сәясәт киңәшчесе булган. Аннары илбашы Джимми Картерның милли иминлек киңәшчесе вазифасын башкарган шәхес коммунизмга каршы булуы белән таныла. Сәяси эшчәнлеге чорында Мисыр белән Израиль арасында мөнәсәбәтләрнең җайга салынуы һәм Кемп Дэвид килешүе имзалану, Кытай белән Америка арасының нормальләшүе, атом төш коралларының шикләнүе, Иранда шах режимының җимерелүе, Советлар белән Әфганстан сугышы шикелле бик күп вакыйгада Збигнев Бжезинский роле була. Мең еллыкның беренче ширеге. Мақтарам таңышар, Түркия авазы радиосыдагы татар түрендәге тавышлары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Түркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска толкынның 17615 килогерц эшлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңна кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналынан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Түркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналынан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.